круговороте эпох деп аталады. Міне біз бик бұрынғы халық, біздің көптеген әйтселер де біз бик бұрынғы. Міне бұл біздің томырлар. Алар міне шушы сүз мидем эшләдем миналарына грубый шушындай сүз. Именно алар безнең борынгы тамырларыбыз менә җирдә күтәрелә торган. Именно шушы җирдән күтәрелгән безнең бик күп кабиләләребез, аруларыбыз, менә шушы ару тамырлары дип әйтәбез инде. И аларның һәрбер аруның битендәге үзенең тамгасы булган. Менә шушы тамгалы арулар. Аларның кайсы берләре юкка чыккан, биткән, таралган. Менә кайсы берләре һаман сайын яши. Менә шушы гасырлар буена, менә шушы ничек дип әйтим инде, гасырлар өйрмәсендә исән калып, менә безнең бүгенге көнгә хәтле сакланган безнең ару, крешин ару тамгасы астында без сакланып калганбыз. Әгәр дә без менә шушы катламнарны карасак, анда біз әле тамгаларны табабыз. Кайсы берләре югалган, кайсы берләре әйләнеп калган. Менә шушы өйрмәдә дә безнең тамга, безнең ару, безнең тамырлар калган, яшәгән. И монда инде безнең төс кара, аксыл, кызыл төснең төрлеләре. Чөнки ул безнең мәҗүси төсләр бит инде. Ничек дип әйтим инде, кызылы аның яңадан туу, яңарыш, кояш, җылылык, ут, балар бөтенсе эченә алган. Теге ак төс ул инде галәм төсе, чисталык төсе, аннары иркенлек төсе булган бит инде. Кара төс ул туендыручы, икмәк бирүче, ашатучы, җир төсе. Менә безнең мәҗүси 3 төс, менә шушы 3 төс эчендә кайнашкан наша. Хәзер кайсы бер җирләрдә без менә шушы шакмакны күрәбез. Шакмак ул тоже безнең мәҗүсилектән килгән бит инде. Безнең бит инде борынгы бабайларыбыз уйлаганнар. Нәрсә дип уйлаганнар? Галәм ул дүрт почмак. Трапеция булганда, прямоугольник булганда, квадрат менәшә дип уйлаганнар бит инде. Шулай булгач, алар даже ана үз киемнәренә дә алганнар. Просто матур булганга, дүрт почмаклы булганга түгел, менә ничектер саклаучы итеп, үзләрен, авыруларын, яман көчләргә ышанганнар иде, шулардан саклау өчен дип. Шуңа күрә аларның күп әйберләре, даже өйләр эчендә куллана торган әйберләре дә шакмаклы, киемнәре дә шакмаклы, что ирләрнеке, что хатын-кызларныкы. Шуңа күрә ул төсендә алдым мин. Инде хәзер дальше барабыз. Менә монда без тәңкәләр күрәбез. Бу тәңкәләрне әгәр дә игътибарлап карасак, менә монда да күрәбез. Бу һаман да шул безнең әле бүгенге көнгә хәтле мәҗүси булып калган булуыбыз. Менә шушы тәңкәләр шуны аңлата. Аннары иң өстә безнең бүгенге көнгә хәтле сакланып калган шундый билгеле ару тамгалары. Мен аларны да куйдым. Анда без аны аңлый алабыз. Бусы аларга крешиннәре тамгасы, бусы бәлки крешиннәре тамгасы, тагын зәй крешиннәрнеке. Менә шушылай иттереп, менә шушындый күп гасырлардан соңда сакланып калган безнең крешиннәр, үзләренең ару тамгаларын саклап калганнар. Мен аларны башка өскә куйдым. Яннарысын хәзер әгәр дә карасак, без баштан әйтеп киттем, җир кешесе булганбыз. Без җиргә бәйле кешеләр. Без бер вакытта да басып алучы булмаганбыз. Без корал тотмаганбыз. Без урман кешесе түгел, без тау кешесе түгел, су кешесе дә түгел. Без просто җиргә бәйләнгән гади тыныч халык. Менә безнең тамырларыбызда һаман шушы җирдән чыккан сүз, киндер, җитен җепләрдән ясалган икән, бу безнең җир кешесе икәнен аңлата. Һәм мен шушындый ук киндердән, сүз җепләрдән сугылган тухмадан аны элеп тә куйдым. Чөнки без һаман да шул җир кешесе булып, гади кеше булып, ничек дип әйтим инде, тыныч халык, җир халыгы булып калганбыз икән аңлатырга бирдем. И һаман да без көрәк сабына ябышкан. Без берничек тә сугыш коралына да ябышмаган, башка нәрсәгә дә түгел. Без җир кешесе, көрәк сабына ябышкан. Иген игүче. Инде тагын хәзер игътибар итсәгез, бу нинди бау икән дип
кайсы бер кеше сорарга мөмкин. Бу гади генә бау түгел, тиккә генә булай итеп илеп куелган түгел. Бу безнең борынгы бабайларыбызның, әбиләребезнең дә билләренә бу йөри торган изәре. Ни өчен мин аны монда куйдым? Без бүген керәшендә, без бүген дә бар халык. Но безнең бүген дә элеккеге кебек үк тыныч кына, беркемгә дә бәйләнмичә, беркемгә дә тимичә, үзегез булып, менә шулай бәйсез булып яшәп каласыбыз кирәк. Менә шулай, шуңа күрә изәр бәйләнмәгән, бу без моны шулай дип әйтик инде, әйме? Ә ул бит әле без элеккеге заманда ул бит бил буарышына булмаган ир белән хатын кызларына. Ул менә мәҗүси халык ышанган бит инде. Тирә-яктан аңа теләсә нинди начар энергия юга, начар көчләр бәйләнә дип. Менә шуңа күрә ул билләрен буып, защита, теге саклаучы итеп бәйләгән уларны. Ансыз ир-ат урамга чыкмаган. Ана ул эзәрләрнең неләре очлары гадәттә шук белән бәйләнгән. Шук тоже ул бик борынгы халыкларда, ул почти бөтен халыкларда бар. Һәм ул шук менә аны бик аска карап тора инде шуклары. Как будто җирдән яхшы энергия ала, җир белән бәйләнеп тора. Менә шуңа күрә мин дә бу шукларны калдырдым. Алар торалар, менә һаман да ул җирдән яхшы көч алып, безне саклап торучы иттереп тора. Менә минем башыма килгән уй, менә шушы чүпрәк корамалардан, шушы сүз баулардан, шушы мешкавина капчык тканнарыннан менә шушындый бер әйбер ясап куйдым.